Хәерле кич, дуслар. Минем исемем Айдар. Мин Ульян өлкәсеннән Иске Кулатка районыннан булам һәм без штабта җыелдык. Минем исемем Руфина. Мин Башкортстанданмын. Сибай калаһыннан. Әйбәт, башкортча ахыры сөйлисез бераз. Әйе, башкортсагын өлеш алам. Әйбәт, алайса мин сездән татарча сорыйм, сез башкортча миңа җавап бирегез. Ничек сез беренче тапкыр штабка килдегез? Я пришла благодаря своей подруге с общежития. И мы пришли в первый раз где-то в прошлом году в ноябре. Һәм нәрсә өчен сез штабка йөрисез монда? Дуслар, танышулар, яки тәмле ашарга, ниндидер спикерлар тыңларга, нәрсә иң күбе сезгә ошый монда? Ну, наверное, в большей степени, чтобы просто поговорить со своими друзьями, со старыми знакомыми увидеться. Ну и, конечно, наверное, вкусно поесть. Һәм дә сорагым килә инде сездән, нинди теләкләрегез бар штабка? Ну, чтобы все так же развивалось, чтобы не переставали звать студентов, также вкусно кормили нас, чтобы все были здоровы, вот, чтобы все были счастливы. Мен Инсур булам, мен Чувашидан, Чувашская республика. Әйбәт, минем күршеләр буласыз. Һәм дә инде бүген без менә штаб дигән урында җыелдык. Һәм сорагым килә, ничек сез беренче тапкыр штабка эләктегез? Беренче кат минем апа, абый монда йөрклиләр, и мин Мәскәүгә күчкәч, тоже миңа сөйләделәр бу урын турында, и тоже танышып китерсен, монда йөри башладым. Һәм дә сорагым килә, нәрсә иң күбе сезгә ошап калды штабта? Урысча сөйлим, монда сәтимдә атмосфера шундый, родной димәсең инде. Сразу чувствуется, как будто ауылда кебек. Честно, прям от сердца. Аңлашылды, аралашу ошый, шулаймы? Әйе. Тагын килерме идең штабка, йөрергә планнарың бармы? Да, каждый день. Если есть такая возможность. Һәм дә шундый сорау, нәрсә сез теләр идегез штабка? Процветание, роста, больше народного единства. Хәерле кич, исемегез ничек, кайдан сез? Всем привет! Это ваша Луиза из Уфы, живет сейчас в Москве и особенно в штабе татар. Һәм дә без бүген җыелдык штабта, миндә сезгә берәр сорау бар. Беренче сорау, ничек сез беренче тапкыр штабка эләктегез? Это было год назад, весной. Мы с моим знакомым, очень хорошим Эльдаром Рустемовичем, сидели в Рахат Кичаре, играли в мафию, где мы его выиграли с моей подругой Лейсан. И он такой: а что мы здесь сидим? Поехали в штаб. Я такая: а что такое штаб? Он такой: а есть такой классный, интересный штаб, вам там понравится. Еще причем, говорит, там никого нет, сейчас там только Рустем Файзович, наш самый дорогой и любимый руководитель. Вот. И мы приезжаем, он нас тепло встречает, мы там пьем чай, и с тех пор мы здесь каждый раз собираемся. Это наш второй дом, поэтому да. Рәхмәт сезгә шундый тулып сөйләп биргән өчен. Һәм дә телим сезгә күп кенә штабка килергә. Бигрәк тә күп дусларыгызны китерергә монда. Көтеп калабыз. Обязательно всех приведем, обязательно всем расскажем, обязательно подписывайтесь на страницы в Инстаграм, в YouTube канал и ждем вас в гости. Минем исемем Диана, Мәскәүдә тудым, но минем бар туганнар Татарстанда. Чөнки мин бүген монда килдем карарга, ничек Мәскәүдә жал итәләр татар халыклары, яшьләр ничек сөйләшәләр, табышалар үзен һәм рәхәт кичләрен уздыралар бергә. Ул сезнең инде беренче уйларыгыз штаб турында, шулаймы? Әйе, бүген минем беренче көн, мин әле килмәдем монда, но башладым. Яңа елда мин күрдем шулык мероприятиедә катнаштым. Анда яшьләр шундый бик матур кызык вечеринка уздырдылар. Анда ашарга тәмле әйберләр әпкелделәр, почмаклар, пәрәмәчләр һәм тагын әллә ниндиләр тәмле ашамлыклар. Һәр бүген мин килдем, монда бүген безне ашаттылар, тәмле иттереп, тортлар әпкелделәр, аннары пылау китерделәр, аджикалар белән. Бик зур рәхмәт спонсорларга, кем шуны маташтырды һәм шундый матур стиль яшьләргә куйды. Күпме яңа танышулар бүген булды? Монда кешеләр алып тормыйлар, бөтенесе киләләр, сөйләшәләр, кызлар да, малайлар да. Шунарга бик күп кеше белән бүген таныштым, сөйләштем, и бик шатмен Мәскәүдә табырга шундый туган кешеләрне. И хәзер монда басып торып, мин
Улим, мин авылма дәвәнем жанына кайткан кебек, шулай үземне хис итәм. Чөнки монда бик күп татарлар, и мин аларны туган кебек күрәм. Хәерле кич, исемегез ничек, кайдан сез? Минем исемем Камил, мин Әлмәттән, Татарстаннан. Әйбәт. Һәм бездә берәр сорау була сезгә. Менә сез Татар штабында, әйтегез, нәрсә өчен сез йөрисез, нәрсә көтәсез, нәрсә телисез Татар штабыннан? Минем монда күп дусларым бар, мин күп танышлар табам монда. Миңа монда бик ошый, шуңа күрә мин баруны дәвам итәм. Яңа кешеләр белән танышырга мин бик шат, үзем бик сөйләшергә яратам. Шуңа күрә мин монда үземне бик яхшы итеп хис итәм. Хәрле кич, мин Лилия, Казаннан. Әйбәт, без бүген җыелдык штабта, һәм миндә берәр сорау була инде. Беренче сорау ул ничек сез монда беренче тапкыр эләктегез? Беренче тапкыр мине Гөлнара чакырды кичәгә. Җырларга, баян белән, гитарада уйнап утырдык. Бик матур гына җырлап, шулай танышып, шунда кичәгә килгән идем. Нәрсә сезгә иң күбе ошый штабта? Атмосферасы, шул моңлы җырлап утырырга име. Төрле кешеләр белән аралашырга, яңа йөзләр, яңа кешеләр, кызлар, егетләр. Бик матур, бик җылы монда. Минем исемем Гүзәл, мин Яшар районыннан. Әйбәт, һәм дә инде бүген сез Татар штабындан. Нинди сездә беренче уйлар иде Татар штабы турында? Нинди уйлар әле? Һәм нәрсә сез теләр идегез Татар штабына? Беренче тапкыр мин Татар штабына 2 ел элек килдем. Миңа монда бик ошады. Татар телендә сөйләшүләре, милли ризыклар ашавы һәм барыбер монда атмосфера бик шәп иде. Хәзер 2 ел үткәннән соң мин монда ешрак йөрим, чөнки вакыт бик күп түгел, ләкин барыбер монда җанга рәхәт, бик шәп һәм монда күп кешеләр белән танышып, дуслашып, рәхәтләнеп яшәп була. Нәрсә сез теләр идегез штабка? Штабка тагын да күбәергә, күбрәк татарлар зыянап килергә һәм тату-тату итеп гөрләп яшәргә штабка киләчәктә дә. Хәерле кич, минем исемем Рания, мин үзем Чирмешән районыннан, Татарстаннан, берничә ел элек Мәскәүгә күчеп килдем. Ничек сез беренче тапкыр штабка эләктегез? Беренче тапкыр штабка мин музыкаль кичә килдем. Анда викторина форматында уеннар уздырганнар, һәм шул уеннар вакытында мин инде штабның нәрсә икәнен таныдым, күрдем, белдем. Һәм шундый сорау инде, сез бик матур бүген киенеп баскансыз, чәчәкләр. Нинди бүген чара? Кемнән чәчәкләр? Бик зур рәхмәт. Беренчедән, мин үземне һәр көнне шундый матур һәм бәхетле диеп күрәм һәм хис итәм. Бүген минем туган көнем. Миңа бүген 25 яшь тулды. Юбилей диек инде. Һәм инде бүгенге көнне мин инде үземнең якын дусларым, менә шул татарлар һәм инде эштә күргән, тапкан якын кешеләрем белән уздырдым бүгенге кичәне, һәм шуңа күрә алар миңа шундый бик матур чәчәкләр, бүләкләр алып килделәр. Мин аларга бик зур рәхмәтлемен һәм мин аларны бик яратам. Рәхмәт, беренчедән тәбриклибез сезне. Туган көнегез белән. Ой-ой-ой, Бронинский ювелирник. Тут богатые друзья какие-то, ничего себе. Рания, тебе очень повезло. Ой, Дима, твои подарки распрятал. Вая! Ты туда покажи на камеру. Биг матур. Очень классно. Подарки мне делают мои подруги. Смотрите, какие. Мальчики, уважаемые Гетлер, почему такие подарки дарите не вы такой девушке? У меня к вам вопросики, конечно, жесткие. Сезнең тормыш юлдашыгызга нинди таләпләр бар? Миндә андый күп таләпләр юк инде дә, ләкин уйлап карасак, бәлки бер нәрсә бардыр. Бәхетле бул кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең ятлы булсын, караңгыда югалма. Караңгыда югалма. Караңгыда бу точно югалмый. Әйбәт. Һәм шундый инде бераз шәхси сорау була. Махырга нинди язык телисез? Нинди йөзек? Мин
Бигрәк слишком примитивный сорау булды, чөнки ул сорауга җавап биргәндә һәркем үзе уйлый нәрсә кирәк икәнне, беренчедән. Һәм инде икенчедән син үзең генә, син үзең беләсең нәрсә сорарга инде, кияүгә чыккан вакытында, ләкин син бит инде аны карарга тиешсең, барыбер кемгә кияүгә чыгасың син. Нинди тормыш корырга җыенасыз сез? Һәм инде син анардан Cartier, например, сорасаң, Tiffany и так далее, там, һәм башка нәрсәләрне, син аңларга тиешсең, что либо син ул кешедән бөтенләй баш тартасың, икенче яктан син аңларга кирәк, что син бөтенләй бит инде гаиләгезнең бюджеты бөтенләй минуска керергә мөмкин икән. Шуңа күрә инде миңа караганда мин инде уйлармын аны тормыш юлдашым итеп сайлаган кешегә карап. Димәк, кем икән ул, ничек икән, хәзер без аның белән ничек тормышыбызны корырга җыенабыз, һәм безгә нинди планнар корырга кирәк, нәрсәгә карарга кирәк инде, бюджетны карап бит инде, ул моментларны ничек булса да инде все-таки турыдан-туры бәлки сез аны инде әйтмәсәгез дә, ләкин кайсыдыр сорауларны барыбер инде кияүгә чыкканчы решать итәргә кирәк. Шуңа күрә махырга калганда мин инде бүгенге көндә бернинди төгәл җавап бирә алмыйм һәм җавап бирәсем дә килми. Чөнки бүгенге көндә андый сорауга җавап уйларга әле мөмкинлек булмады. Ярар, рәхмәт шундый тулы җавап өчен. Сезгә бәхет телибез. Сезне көтеп калабыз штабта. Китерегез дусларыгызны. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә, менә бүген минем иң якын дусларымның берсе беренче тапкыр штабка киләчәк. Көтеп калыгыз. Рәхмәт. Хәерле кич, кызлар. Ничек исемнәрегез? Кайдан сез? Исәнмесез? Минем исемем Гүзәл, мин Чирмешәннән. Исәнмесез? Минем исемем Алсу, мин Башкортстандан, Мәләвез шәһәреннән. Кызлар, сездән сорагым килә, ничек сез штабка беренче тапкыр эләктегез? Без Алсу белән Раниянең бик яхшы дуслары һәм ул безне монда алып килде. Рания бүген бүләкләр белән килде. Ул сезме аларны бирдегез анарга? Әйе, без. Нинди яхшы сез дуслар? Без шундый. Кызлар, ничек беренче тапкыр монда эләктегез? Мин татарлар штабы турында әллә качан белә идем, тик килеп булмады. Раниягә рәхмәт, ул мине монда алып килде. Мин телим күбрәк татарлар килүен. Дуслар, рәхмәт. Безнең каналга язылыгыз, штабка килегез, дусларыгызны китерегез. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма. Прошло, но никогда
Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен ömür yıllarımız тазалыкта, байлыкта. Salgınlarda diz tutmasın, üstelen gülleriniz. Tanrılar yayaz olsun, dilerse günleriniz. Salgınlarda diz tutmasın, üstelen gülleriniz. Tanrılar yayaz olsun, dilerse günleriniz. Hop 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 hop, Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен ömür yıllarınız тазалыкта, байлыкта. Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен ömür yıllarınız тазалыкта, байлыкта. Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен ömür yıllarınız тазалыкта, байлыкта. Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен ömür yıllarınız тазалыкта, байлыкта. Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен ömür yıllarınız тазалыкта, байлыкта. Бәхетте, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта, үтсен ömür yıllarınız тазалыкта, байлыкта. Күп санасан, матурлар күп, бик күп сайласан. Син сөйөден шибәр күсті яр, йөзләреңә тутырып карасан. Йылдызлар күп, бик күп санасан, матурлар күп, бик күп сайласан. Син сөйөден шибәр күсті яр, йөзләреңә тутырып карасан. Ягарасың ömür yollarım, sütürsinler oylar yıllarım. Süyüp parça bulgan ilerge, alıp varsın sine yollarım. Yıldızlar köp, bir köp saylahan, maturlar köp, bir köp saylahan. Hilve gülden siber küstü yer, yüzlerine tutarıp parahan. Yıldızlar köp, bir köp saylasan, maturlar köp, bir köp saylasan. Silde şiber küstü yer, yüzlerine tutarıp parahan.